Юлбат авылының мәктәп урамы бу. Менә үзегез күреп торасыз, монда берсеннән-берсе өр-яңа йортлар тезелеп киткән. Алар барысы да яшьләрне авылда калдыру максатыннан республика программалары буенча төзелә. Һәрбер йортта бүген бәйрәм. Каузып җибәрәбез инде. Аллага тапшырып. Гатаулиннар бу көнне 1 елдан артык көткән. Яңа салып кергән йортларына хәзер газ килде. Менә бит ул ничек яна. Безнең өчен бик зур сөенеч. Аллага шөкер, Худайга мең шөкер. Исән сау торырга, исән сау рәхәтлектә, тынычлыкта шушы өйләребездә торырга Худай насыйп итсә иде. Моңарчы өйләрен электр белән җылытканнар. Кышын ай саен 10 меңнән артык түләдек, кыйммәт иде диләр. Газ белән күпкә очсыз да җылырак та булыр дип өметләнәләр. Менә безнең яңа газ пишинде бүген зур вакыйга, хәзер шуны каузып җибәрәбез инде. Узган кышын ничек чыктыгыз? Салкын инде, җылытып бетерә алмады инде. Салкынчарак булды. Йорт хуҗалары икесе дә Юлбат хуҗалыгында эшли. Йортларын авыл хуҗалыгын үстерү программасы буенча субсидия алып төзиләр. Яшьләр авылда калгач бәк рәхәт, безгә дә авылда яши, авылда үсә. Газ трубаларын Юлбат авылының яңа урамына республика программасы нигезендә сузалар. Аның озынлыгы 1 чакрым 700 метр. Ул 38 йортны газга тоташтыру мөмкинлеге биргән. Менә бу урамда безнең яңа йортлар төзелде. Алар ут челтәреннән безнең мәҗбүри иде җылыту, нарын кыйбатлыгын беләсез. Менә республикага карап тора инде безнең федерациядә шундый игълан ителде. Тәэмин итәргә газлаштыру белән йортка хәтле. Газпром Трансгаз оешмасы Татарстан авылларын газ белән тәэмин итү эшен 2019 елдан башлап махсус кабул ителгән президент программасы буенча башкара. Бу программа 2023 елга кадәр расланган. На селе люди оставались. Авылларда яшәүчеләрне газ белән тәэмин итү буенча Владимир Путин күрсәтмәсе булганчы ук безнең республикада бу юнәлештә эш башланды. Татарстан президенты авылларны үстерү максатыннан 2 ел элек республикада махсус программа кабул итте. Республикада шушы программа нигезендә 2 ел эчендә 1700 йортка газ үткәрелергә тиеш. Газ – это тепло, уют. Газ ул җылылык, уңайлылык, өйдә җылы булганда гына рәхәт. Владимир Путинның үй янына кадәр газны бушлай сузарга дигән күрсәтмәсе нигезендә федераль программа эшләнә. Ул әзерләнгәнче үк Татарстанлылардан гариза кабул итә башлаганнар. 1000 кеше чиратка язылган инде. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.